Тапшыруны башлап экраннар алдына Иске Мастяк авылында туып үскән. Бүгенге көндә Саратов өлкәсе Балаково шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Нугаев Ринат Зариф улын чакырып алабыз. Бүген аңа 65 яшь тула. Матур гомер тантанасы белән ихластан котлап, якыннары аңа махсус бәйрәм иртәсе хәзерләгәннәр. Беренчеләрдән булып тормыш иптәше Рәйсә Юнусовна аны ихлас күңелдән котлап, җылы теләкләрен ирештерә. Язмыш дигәннәре гаять катлаулы, бик бормалы, куе урман ул. Кемне, нәрсә иртәгә көтәчәген дә белми адәм баласы. Менә инде без дә үзебезнең киләчәк турында әлбәттә белми яшәдек. Икебез дә тумышы белән бер районнан. Икебезнең артында үз тормыш китабы бар. Адәм балаларын Аллаһы Тәгалә төрле чакта кавыштыра ул. Берәүләргә яшьлек кушылып, гомере буе тигезлектә яшәргә язган. Кайберәүләр күп сынаулар аркылы үтеп, олы кайгылар күреп, пар канатларын югалткач, олыгайган көннәрендә җан яралары төзәтер өчен кавышалардыр мөгаен. Менә безнең очракта шундый булып чыкты. Тормыш иптәшем тумышы белән Иске Мастяктан ул. Яшьле үз гаиләсен булдырып, шул гаилә башлыгы буларак яшәп, 2 баласын дөньяга китерәләр, ләкин тигезлектә картаерга язмаган була аларга. Пар канаты сынгач, ул озак бер ялгызы яши. Авыр булгандыр аңа әлбәттә, әмма ул кулларын төшерми. 2 баласын карап, тәрбияләп, аларга ярдәм итеп, матур гомер кичерә. Бүгенге көндә инде ул лаеклы килеш бабай исемен йөртеп, сөекле оныкларын кыша. Минем өчен ул тирән яраларымны дәвалаучы, бер сүздән аңлаучы, бик акыллы, тырыш, шул ук вакытта кадерләп яшәүче җан юлдашыма әверелде. Бүгенгесе көндә ул Худайга рәхмәт укып, әле ярый сине очраттым акыллым ди. Икәү матур гына көн күреп, озак еллар яшәргә язсын иде. Кул аякларыбыз сызлаусыз булсын. Юбилееңдә сиңа ихластан, җаныңа тынычлык, күңелеңә мәрхәмәт тулуын телим. Рәхмәт алтыным, яратып, сөеп, назлап яшәгәнең өчен. Синең бүген 65-ң. Әйдә бәйрәм итәйек. Алда бер кайчан да җаным кайгы хәсрәт күрмиек. Ни генә дә читтә дисәләр дә, кеше сүзе тузан ул. Бар гайбәттән, начарлыктан гомере буе өстен бул. Кемгә, ниләр язачагын беребез дә белмибез. Әлдә ярый очраштык та, ялгызлыкны күрмибез. Исәнлек, саулык телимен, бәхетле булып яшә. Якыннарың булсын синең, гомер буе янәшә. Хөрмәтле Ринат Зарифович, чын күңелдән барча изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Бұл
Ринат Зариф улы Нугаевны 65 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән кызы Руфия, оныгы Карина, улы Радик, Рамил һәм Раил котлыйлар. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге, һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып калсаң иде. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сукланабыз әти, син үрнәк тә безгә, терәк тә. Күңелебезгә тирән тамыр җәйгән гүзәл чәчкә безнең йөрәктә. Кадерле әтиебез, кызганычка каршы әниебезнең гомере артык озын булмады. Әмма дә ләкин син кулларыңны төшереп кара сагышларга батмадың. Безнең өчен яшәдең, безнең өчен яндың әле. Бүгенге көндә син үзеңнең улы терәгең, нык таянышың, хөрмәтле Рәйсә апаны очраттың. Без синең өчен бик шат. Кайчан килеп кермиек, Рәйсә апаның табыны кырган, тәмле ашлары пешкән. Икегезгә дә Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулык бирсен. Киләчәктә безне шулай каршы алып, озатып, бердәм гаилә булып матур гына гомер итик. Рәхмәт сезгә, Рәйсә апа, әтиебезгә яңадан яшәү өчен сулыш биргәнегез өчен. Алда да бәхетле булып яшәгез. Яраткан әткәебез, безне кадерләп үстердегез. Белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләреңнең меңе белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә Рәйсә апа белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Котлы булсын туган көнең әткәебез. Тигез булсын тормыш юлларың. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юлладык. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, кадерле Ринат Зарифович, бала оныкларыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Алдагы җырыбыз сезнең туган көнегезне тагын да матурлап җибәрсен. Ташыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп, сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, ничек янмасын йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ол гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә үрелеп. Алкышлар булсын әле дә, янмасын йөрәк, туган көн булсын әле. Зәңгәр күкнең кояшы сине балкытырмыш күгендә. Дуслар бүген тели сиңа 100 яшь гомер кимендә. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын
Тынмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Ринат Зариф улы Нугаевны 65 яшьлек олы гомер тантанасы белән ихластан Иске Мастяк авылында яшәүче энеләре Расим, тормыш иптәше Фәния, уллары Рөстәм, киленнәре Лилия балалары белән, кызлары Лилия, энесе Рәшид, тормыш иптәше Румия, балалары Фәргать, Фәһим гаиләләре белән котлыйлар. 65 яшьлек юбилейга җиткәч, ир-атлар уфтанып, олы гомер кичердек диләр. Тик бу безнең Ринат абыебызга кагылышлы түгел. Салават абыйның җырындагы сыман инде шул кадәр яшьләр булса да, күңеле мәңге 18 аның. Әйе, дәртле, тормыш сөючән, тырыш, акыллы гаилә башлыгы. Булдыклы ир, чын мәгънәсендә туган һәм дус. Шул ук вакытта рәхмәтле бала да була белде ул. Бүген аның 65 яшьлек юбилее белән котларга керешер алдыннан, чын күңелдән мәңге яшь булып калуын телибез. Аны барыбыз да яратабыз һәм бар эшендә дә уңышлар теләп калабыз. Хатыны Рәйсә Юнусовна белән тигез, өлфәт мәхәббәттә матур гомер кичереп, бала оныклар бәхетенә күмелеп яшәгез. Уза гомер агым судай, узганын да сизмисең. Гомер буе гел аклыклар эзлисең дә, эзлисең. 65 яшьлегеңә дә бик тиз килеп җитәсең. Язмышыңнан гел яхшылык, бәхет, шатлык көтәсең. Апа, абый, энесенең ул яраткан туганы. Хатыны өчен ирләрнең уңганы һәм булганы. Ир баш диләр, хатын муен, тормыш шулай корыла. Муен кай якка караса, баш та шунда борыла. Гаилә дигән зур дәүләтне син хөрмәтләп яшисең. Кирәксә сүзең бик туры, кирәк икән дәшмисең. Гаилә диеп, балалар диеп һич кызганмыйсың кешен. Иң кадерле булсаң иде, үзең дә алар өчен. Туганнар белән без сезне бик тә хөрмәт итәбез. Шын күңелдән бәйрәм белән бер тәбрикләп үтәбез. Сыналсаң да сыгылмадың, әле дә син бик матур. Тормыш җилләре каршында горур булдың һәм батыр. Дилбегәне тарта-тарта, талмасын иде кулың. Гел таянышың булсыннар улың да һәм дә кызың. Котлы булсын юбилеең, авырмыйча гомер ит. Бу шигырьне гаиләбезнең бүләге дип кабул ит. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза сезнең өйне тапмасын. Шир-сырхау дигән зәхмәтләр капкагызны какмасын. Оныкларың бик күп булсын. Оныкчыклар тусыннар, барысы да сине яратып, хөрмәт итеп торсыннар. Кайгыда да, шатлыкта да бул игәле гел бергә. Безнең туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Кадерле Ринат абый, бар якыннарыгызның теләкләрен берләштереп, бүләккә алар соралуы буенча җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri türlü, var şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğanın üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul dilək. Tuğanın üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul dilək.
бергә без бит көчле, иңне-иңгә куйганда. Матур уйлары белән яшәп, күңел җырлап торганда. Туганым туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең төрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туганым